Абыйлы энеле Илдар белән Илдан спортны үз итүчеләрдән. Егетләр мәчеткә йөреп намаз укыйлар, Нурлат мөхтәсибәте өчен көч сынашырга дигән тәкъдимне теләп кабул иткәннәр. Призлы урыннар яулаганыбыз бар, Тулпарда шөгыльләнәбез. Тиздән футбол манежы ачыла, анда йөри башлаячакбыз. Кыш көне футбол уены күнекмәләрен ясалма газонда чарлау күпкә яхшырак. Birinci oyunda Әлки белән Аксубай командалары очрашты. Икенчесендә Ширимшән спортчыларына Болгар Ислам академиясе командасы белән көч сынашырга туры килде. Әйтергә кирәк, соңгылары Нурлатта тәүге тапкыр. Шаңгыда шуабыз, йөгерәбез. Ислам академиясе республика спорт тормышында актив катнаша. Бөтен Россия йөгерү көнендә калдырмыйбыз. Мөмкинлек чыккан сайын катнашырга тырышабыз. Бүген икенче урынга исәп тотабыз. Барып чыкса җиңүче дә булырбыз әле. Берничә сәгатькә сузылган уеннан соң спортчыларны шәһәрнең Миннегөл мәчетендә төшке аш һәм илә намазын уку көтә. Безнең нинди ният җиңгән команда уздыра үз районында, ләкин үткән елларда шул пандемия сәбәпле җиңгән район уздыра алмады. Без инде үз өстебезгә аны алдык, яңадан Нурлатта аны уздырырга һәм Нурлат безнең төбәктә төп асли район булсын өчен. Мөселманнар арасында мини-футбол буенча Нурлат районы ачык турнирында Аксубай командасы беренче урынны алды. Шулай итеп күчмә кубок күрше районга китте. Призерлар медальләр, мактау кәгазьләре һәм дини китаплар белән бүләкләнде.